Хәерле көн, әнием. Хәерле көн, кызым. Сәлам, абыем. Сәлам, Җәмилә. Сәлам, сеңлем. Сәлам, апам. Әни, сез әти белән ялга китәргә җыенасызмы? Быел кая барасыз? Без әтиең белән быел табигатьтә ял итәбез. Табигатьтә ял итәсез? Чит илгә бармыйсызмыни? Юк, улым, чит илгә бармыйбыз. Әтиеңнең табигатьтә ял итәсе килә. Аның Сабан туе бәйрәмен карыйсы килә. Әни, бу бик кызык. Ә мин Сабан туй бәйрәмен яратам. Сабан туе бик матур, милли бәйрәмебез, кызым. Мин дә Сабан туен яратам. Ләкин палаткада кунуны... Сез ат чабышы, чүлмәк вату, милли көрәш карыйсыз инде. Әйе, улым. Милли уеннардан башка Сабан туе булмый. Ничә көн сәяхәт итәчәксез? Биш көн. Биш көн? Әйе, балам, биш көн. Ярар, кызым. Бар, әтиең белән сөйләш. Ул яхшырак белә. Эх, Казанда Сабан туе бәйрәмен карыйсы иде.